Kışan şeşek atar bilmesin. Özgelenip sine şakarsan da işletemezsin, indi bilmesin. Мен яраткан театрымда 24 сәгатьнең бәлки 14 сәгатен үткәрәмдер уртача. Чөнки бу минем икенче өем, икенче йортым. Ике эшем бар минем театрда. Берсе аның артист, ул минем төп эшем, һәм икенчесе инде труппа мөдире эше. Шуңа күрә минем эш сәгатем төрле көнне төрлечә, әмма дә ләкин ул узак сәгатьләргә сузылган. Хәтта ки ул минем өйгә дә ярып кайта. Чөнки ниндидер планнарны өйгә кайткач корып бетерәсең. Алдагы көннең эш планнарын язырга кирәк, һәрбер артистка хәбәр итәргә кирәк. Аның иртәгә нинди репетиция. Шулай итеп, бу минем өчен театр ул икенче өй. Бәлки тигез дәрәҗәдәдер. Мин театрның үземне кайвакыт бичурасы итеп хис итәм. Мин театрга дәртләнеп киләм. Чөнки минем монда менә бер төн эчендә ниндидер яңалыклар булган кебек. Чөнки монда нәрсәндер оештырырга кирәк, тиз генә эшне алып барырга кирәк. Бүгенгесе көндә без 4 эшне бер юлы алып барабыз. Безнең яңа ел әкияте чыга. Бу бер. Без Фарид Яруллин турында спектакль чыгарабыз. Бу Үзелгән көй дип атала. Бу икенче эш безнең. Шулай ук безнең бүгенгесе көндә Айдар Жаббаров белән бер төркем артистлар спектакль чыгаралар. Менә шушы күп эшне бергәләп, бергә оештырырга кирәк. Дүртенчесе безнең китап тәкъдир итү кичәсенә әзерлек бара. 40 артистны төрлесен төрле группаларга бүлеп, кем кайда тизрәк эшли ала һәм кайсы бер репетициядән икенче репетициягә аның вакыты каламы? Менә барсын да тиз генә оештырырга кирәк. Менә шулай эшкә мин һәрвакыт дәртләнеп киләм һәм дәрт белән эшемне алып барам, чөнки миндә энергия күп. Менә мин энергиямны тизрәк эш өчен тотасым килә, театр өчен. Театрны яшәтәсе килә. Шушы яраткан театрымда үземнең дә рәхәт яшисем килә. Мин театрда үземне хатын-кыз баларак күп очракта психолог итеп хис итәм үземне. Чөнки менә ул артистлар, алар балалар кебек. Аларга һәрберсенә аерым мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аның кайсы берсе тиз күңелләре нәзберек, аларның кайсы берсе усал, кайсы берсе шул кадәр эшкә әзерлек белән килгән, ул сине тыңларга әзер дә булмый. Шуңа күрә күп очракта психолог булырга кирәк. Һәм әлбәттә безнең менә табигый талантыбыз бу әни. Әни булып, аларга олы булып, киңәш биреп, яшь артистлар белән бергә эшләү, әлбәттә мине менә чын хатын-кыз итеп хис итәм үземне. Шул ук вакытта, әлбәттә артистның күңеленә менә каты бәрелергә ярамый. Шул ук вакытта миңа да. Чөнки мин үзем дә менә артист буларак киләсең эшкә. Син менә сиңа роль бирәләр икән. Син шушы роль турында гына уйлап йөрисең. Шушы рольнең иченә керәсең. Менә мелодрамалар уйнаганда, ул бит шушы образның бөтен характерын эчтән, төптән өйрәнеп, аның ичке органнарын өйрәнеп, шулай итеп артистның чыгарачак рольнең табигате килеп чыга. Шуңа күрә, әлбәттә, менә мин Ходай Тәгалә хатын-кыз итеп яраткан икән. Театрда да мин үземнең образымны хатын-кыз итеп хис итәм. Ниндидер теге ясалма, усалрак булыйм әле, Ират кебек. Ул бит менә труппа мөдире Ират булса да бик әйбәт булыр. Менә башка театрларда Ират артистларын күргәнем бар, труппа мөдире булып эшләүчеләрне. Аларга җиңелрәктер дип уйлыйм. Әмма дә ләкин үзеңне чын дөрес итеп тотсаң, эш бара һәм кешеләр белән мөнәсәбәт яхшы була. Артистлар белән бигрәк тә. Әлбәттә, мин театрда 40 ел эшләсәм дә, киләчәккә планнарсыз яшәргә һич ярамый. Чөнки менә мин шушы 60 яшемә килгәндә үзем турында китап чыгар дип беркайчан да хыялланмаган идем. Әлфия Сиддикова минем тормышым турында, тормыш юлым турында китап чыгарды. Әлбәттә, мин бүген үземне бәхетле хис итәм. Шул ук вакытта менә бүген тамашачылар бик тә яратып карый торган Җиләкле җәй спектакле. Бу әлбәттә минем өчен зур бүләк килеп чыкты. Ә мин ничек яңа киләчәккә плансыз яшәргә тиеш? Чөнки менә Ходай Тәгалә биреп, менә мин кайчанда булса, теге Аршин Малаланнарда, шул ук вакытта ниндидер зур драматик рольләр уйныйсым килә. Әлбәттә, ул төп рольләр телим. Менә ул тормышка ашмаса да, мин аны теләп яшим. Чөнки теләк булганда гына, өметләнеп яшәгәндә генә тормышның алга барганда үзеңне яшьрәк хис итәсең һәм энергия туплана тора. Менә мин үземнең киләчәктәге юбилейларыма энергия туплыйм. Мин берничек тә үземнең яшемне хис итмим 60 дип. Миңа 18. Китап ул минем бөтен тормышым. Ул уйламаган җирдән шулай миңа тәкъдим иттеләр. Мин әйтәм инде, мин лаек та түгел, мин оялам, кыенсынам дидем. Чөнки мин гап-гади, менә әтием тракторчы, әнием сыер саучы. Мин авылда эш белән, эш күреп үскән кыз. Шул ук вакытта менә укуымны да калдырмыйча, ничек кенә булса да мин тормыштан өйрәнеп, кешеләрдән, мин чөнки үземә менә һәрвакыт идеал
кешеләр куя идем. Менә бу кеше кебек булырга иде, бу кеше кебек булырга иде. Әлбәттә, балачактан менә мин Әлмәт театрын күреп үстем. Аларның бик күп спектакльләрен карадым. Мәктәп яшендә вакытта ук. Шуңа күрә минем менә шушы Әлмәт театрына гашыйклыгым әкренәп театрга китерде. Анысы да менә шушы укыган вакытта мине килеп алдылар Әлмәт театрына директоры һәм режиссеры. Шулай итеп мин Әлмәт театрына да артистка булдым. Үземнең гомердә хыялланмаган буй җитмәс эшемә тотындым. Шушында ук мин үземнең мәхәббәтемне таптым. Гаиләле булдык. Ирем дә артист булып эшләде күп еллар театрда. 2 балабыз булды. Инде мин хәзер оныкларга да иң бай артистларның берседер, бәлки Әлмәт артистлар арасында, әлбәттә иң күп онык миндә. Бәлки Татарстан театрлары арасында да оныкларым иң күбе. Шул ук вакыт Әлмәт театры миңа чын иҗат белән шөгыльләнергә, иҗат итәргә мөмкинлек бирде. Без яшь вакытта бик күп уйнадык. Еллар буе гастрольдән кайтып керми иде. Ул гастрольдә вакытындагы кызыклар. Ул гастроль тормышында яшисең, ә синең квартираң буш тора. Дәүләттән бушка квартиралар алдык. Менә ул гап-гади кешенең язмышы. Ләкин ул язмыштан, менә мин үземнең язмышымнан шулкадәр канәгать, ту дип кенә торам. Чөнки ул менә кеше үзенә үзе бәхет теле белергә тиеш. Мин үземә генә түгел, мин кешегә теләгән бәхетне үземә дә телим, үземә теләгән бәхетне кешегә дә телим. Чөнки мин кешеләр яратам. Шуңа күрә менә мин китабым да шушы үзем турында. Асия, мин шундый Асия турында. Бәлки кешеләргә кызык булырга тиеш дип уйлыйм. Анда бит әле безнең менә театр тормышы турында. Анда кемнәр мине шушы юлга бастырдылар, кемнәр миңа этәргәч бирделәр. Әлбәттә, кешеләр берсе-берсен үстерү өчен терәк булып, берсе яратып яшәгәндә, минем кебек рәхәт менә шушындай юбилейга килеп җиткәнем өчен бәхетле дип шутлыйм. Китабым да шул турында. Һәр кеше бәхетне үзе төзи. Благодарственное письмо заслуженной артистке Республики Татарстан, артисту драмы и заведующей труппы ГАУК деген сөзін расшифровать там Государственного автономного учреждения культуры Республики Татарстан, Альметьевский татарский государственный драматический театр Асии Харисовой. Уважаемая Асия Габдельхаковна, в день вашего личного юбилея от имени секретариата Союза театральных деятелей Российской Федерации выражаю вам искреннюю признательность за многолетнее преданное служение театральному искусству, высокий профессионализм, внимание и помощь в повышении квалификации актеров труппы родного театра и активное участие в общественной и творческой жизни регионального отделения Союза театральных деятелей Российской Федерации, Союза театральных деятелей Республики Татарстан. Желаю вам крепкого здоровья, творческих успехов, удачи и всего самого наилучшего. Председатель Союза театральных деятелей Российской Федерации Владимир Машков.